Район газеталарын укырга яратучылар өчен куанычлы хәбәр. Зәйеф Уклары газетасына 2024 елның 2нче ярты еллыгына язылу башланды. Район күләмендә булган вакыйгалардан республика хәлләре белән дә хәбәрдар буласыгыз килсә, 1 апрельдән 30 июньгә кадәр газетага язылырга ашыгыгыз. 1 апрельдән районда газеталарга язылу башланды. Барыгызны да Зәйеф Уклары Новый Зай газеталарына язылырга чакырам. Газета битләрендә туган төбәк тормышы, аның кешеләре турында укып белергә мөмкин. Хезмәт алдынгылары кызыклы һәм катлаулы язмышлы геройлар белән танышырсыз. Алар барысы да газета битләрендә чагылыш таба. Без инде Зәйеф Уклары газетасын яратып укучы дусларыбызның алга табада безнең белән калуларын сорыйбыз. Безнең инде бәяләр элеккечә калды, арту булмады. Шуңа күрә инде райондашларыбызны барысында Зәй яңалыклары белән танышырга, республика вакыйгалары белән хәбәрдар булып торырга һәм район кешеләре турындагы язмаларыбызны укырга чакырабыз. Рәхим итегез, язылыгыз. Исегезгә төшерәбез, газетага почта бүлегендә генә түгел, редакциягә килеп тә язылырга мөмкин. Бу күпкә арзанрак булачак. Язылу бәясе почта аша 906 сум 36 тиен, редакциядән алучылар өчен 550 сум.